Адам баласының гомер йомгагы әкренләп сүтелгәне сизелми ниһаят. Менә инде үзенең гомер көзенә кергән матур мизгелен, олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен мөхтәрәм якташыбыз Николаевка районы Әхмәтле авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Салихов Харис Мәгин улы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Сара, улы Ришат һәм Расимә, кызы Равилә һәм Азгат, кызы Гүзәл һәм Раил, оныклары Раилә һәм Усман, Рамил һәм Динара, Мәдинә, Регина, Амина, Галия, Булат, оныкчыклары Салимә һәм Камилә кытлылар. 80-нче тапкыр инде Алланың рәхмәте белән сөекле тормыш иптәшем, яраткан әткәебез һәм бабакаебыз сандугачлар кайтып, алмагачлар чәчкә атып, бар галәмне бизәгән язларны каршылыйлар. Шау чәчкәле, җылы һавалы, назлы кояшлы яз сыман безнең кадерлебез бик матур хылыклы кешебез. Ул туган авылында үзенең бар гомерен үткәреп, бар көчен куеп авыр хезмәттә, колхозда уздырды. Намуслы һәм җитди булуы белән ул бар авылдашларының ышанычын аклап, хөрмәтен, ихтирамын да казана алды. Бүген инде әткәебезгә 80 яшь булса да, анарда бетмәс төкәнмәс энергия һәм хезмәткә гашыклык бар. Шуңа ул бер дә тик торырга яратмый. Кадерле әниебез белән алар бу дөньяга 3 бала тудырып, мәхәббәттә һәм татулыкта аларны үстерделәр. 57 ел бергә гомер кичерү дәверендә алар иң олы байлыклары, оныклары һәм оныкчаларына тап булдылар. Безне барыбызны да нык яратып, иркәләп, гомере буе үзләрендә кунакка алып, тәм-томнар белән сыйлап, гел безнең белән уйнап вакыт үткәрә идек. Гомумән алганда, без бер дә истәмичә әйтә алабыз. Аларның гаиләләрен авылда гына түгел, район күләмендә дә үрнәккә куеп була. Бүген тапшыруга хат язганда, күңел әллә ничек шатлана да, шул ук вакытта ярсы да төсле. Чөнки безнең иң якын кешебезгә, сөекле ирем, яраткан әтиебез, газиз бабакаебызга 80 яшь тула. Ни соң ул 80 яшь кеше гомерендә? 80 яшь ул таң калырлык могҗизалы тантана. Ират өчен бу зур бер биеклекне яулаган мизгелләр. Бүген әтиебез дә артына борылып караса, үзе дә таң калып уйлана торгандыр. Кай ара вакыт узып, гомерләр үткән. Әтиебез гомердә дә бер эштән дә курыкмыйча, җиң сызганып, гаиләсе өчен, балалары өчен эшләде. Ләкин ул безнең өчен дә үз тормышында вакыт тапты. Әти назын мулдан татытып, кирәк чакта кырыс та, таләпчән дә булды. Без аның алдында түбән генә башыбызны иеп, бар кылган изгелекләре өчен рәхмәт җиткерәбез. Шөкер, аның картлыгы да бик матур. Тигез, үлфәт мәхәббәттә, онык һәм оныкчалар тирәсендә ул иманлы картлык кичерә. Безнең горурлык синәте, безнең бәхет, безнең таяныч, күпме генә олыгаеп, гаиләләр кырып яши башласак та, безнең өчен син һаман үрнәк өлгесе. Бары синнән генә хәер-фатиха, киңәш алып, бар эшебезне башлыйбыз һәм синең бәяләвеңне бик өстен күреп яшибез. Әтиебезгә 80 яшь, аны тәбрик итәбез. Әле тагын бик озак яшәр дип көтәбез. Әни белән 57 ел бергә атлап баралар. Тормышларына ямь өстәп, туганнар без, балалар. Әти безнең гаиләбездә үз ролен яхшы белде. Кирәксә, кырыс табылды, кирәк чагында көлде. Бәйрәмнәр җиткәндә безгә бар туганнар җыела. Алар кайтмаса нидер җитмәгәндәй тоела. Юбилеең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәлә-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп бетсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Хөрмәтле Харис Мәгинович, бар изге теләкләргә ихластан кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
саңа язмышым. Әткей бәгірім сен қадірлі, янарымда сен тірек. Бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рахмет. Әткей бәгірім сен қадірлі, янарымда сен тірек. Бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рахмет. Шағымда кеңеш бирәсің, үндәшәсің миңа улым дейіп. Яшә әлі әтікәй қайғы білмей, тұрмыш юлларымда нұрлар сибіп. Әткей бәгірім сен қадірлі, янарымда сен тірек. Бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рахмет. Әткей бәгірім сен қадірлі, янарымда сен тірек. Бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рахмет. Ең güzelін сиңа килә барын бирәсін. Қәрі